Зур бәйрәмебез зур җырчылардан башка уза алмый. Татарстанның халык артисты, эстрадабызның йөзек кашы Зәйнәп Фәрхетдинованы каршы алыгыз.
Татар эстрадасының зәвыклы, затлы, йөзек кашы сүз уңайыннан минем яраткан җырчым, әнинең яраткан җырчысы Зәйнәп Фәрхетдинова. Шулай шанам. Менә малай баянсыз булмый бит барыбер. Рәхмәт дустым. Рәхмәт егетләр. Мең яшә татар радиосы татарларыбыз. Телебез, динебез яшәсен. Рәхмәт. Зәйнәп Фәрхетдинова. Һәм Барс медиа инструменталь ансамбль егетләре әлбәттә.